Жәй фасылының нәк ортасында зур Черкли авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Бирюкова Сания Зияддин кызы үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны тормыш иптәше Сәүбән, улары Фаил, киленнәре Фатыма, Мәрьям, оныклары Үмәр, Али, Азиз, Әминә, кудасы Рәшид, кудагые Айша үзләренең гаиләсе белән котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Кадерле кешем, әлеге дөньяда гомер сукмагын матур килеш, ягымлы бала, тугрылыклы яраткан һәм яратылган хатын, гаилә учагын саклаучы һәм җанын да үзеп бирергә хәзер булган олы хәрефтән әни, мәрхәмәтле әби, киң күңелле кардәш һәм дус буларак уза. Бар гомерен гаиләсенә багышлап, ул җанын, назын, хәлен һәм мәхәббәтен кызганмыйча яшәп килә. Яраткан хатыным, бүген сиңа 60 яшь тулды диләр. Шуның яртысыннан күбесен без бергә кулга-кул тотынып, матур атлап киләбез. Шушы дәвердә тормышыбызны бизәгән балаларыбыз тудылар. Алар да үз чиратыннан безне бәхетле итеп үсеп җитеп өлгерделәр. Шул соң үзе бәхет түгелмени? Акыллым, мин бүген юбилеең көнендә сиңа нык яратуым турында кабатлыйм. Киләчәктә дә тигезлектә, бәхеткә күмелеп гомер итик. Гомере буе бар җанын, тәнен, хәлен, сөюен, вакытын безнең өчен кызганмый яшәгән фәрештәбезнең бүген матур юбилее. Ышанып та җитә алмыйбыз. Бәйрәмең көнендә җилдәй синең яннарыңа очып барып, матур язда назлап аласы килә. Ләкин безнең аеруча яратуыбызны син барыбер белеп һәм сизеп яши торгансыңдыр. Кадерлебез, бер елмаеп алып, безнең җаныбызны тынычлата аласың. Әгәр күңелебездә моңзар булса, киңәшеңне биреп юатасың. Туры юл күрсәтеп, алга атларга көч бирәсең. Юбилеең белән котлап, кояштай озын гомер телибез. Һаман да без дип, янып яшәвең өчен рәхмәт җаныбыз. Ләкин әзрак үзең өчен дә яшәр вакыт калдыр. Гомерләрнең кадерләрен белеп яшәсәң иде. Әниебезне бәйрәм белән котларга вакыт килде. Ул безнеке бриллиант сыман, эче тышы ялтырый, балалары өчен һаман җанын биреп калдырый. Карыйбыз да ышанмыйбыз, бик яшь син күренәсең. Оныгыңны күргәчтән син бигрәкләр сөенәсең. Котлыйбыз юбилей белән, изге теләк телибез. Әле ярый бу дөньяда әниебез бар дибез. Кадерле кодагыебыз, гадәткә кереп китте инде күптән синең матур бәйрәмеңне бергә каршыларга. Бу көнне һәммәсе дә сиңа үз теләкләрен җиткерә. Әлбәттә, без дә читтә кала алмыйбыз. Чөнки син безнең өчен кадерле һәм якын кешебез. Сөеклебез. Алтыннар артыннан, кайдадыр куйган маллар артыннан син бер кайчан да җитәргә ахталып яшәмисең. Барына бәрәкәт дип, аздан да тәм табып яшәргә безне дә өндисең. Шуңа күрә без бүген сиңа Аллаһ Тәгалә биргән саулыгың артмаса да, мөһиме кимемәсен дип телибез. Уңганлыгың, сабырлыгың, акыл тәҗрибә тулы булган тормышыңда хәзер инде ләззәтләнеп яши торган вакытың җитте. Тормыш иптәшең белән бергә оныкларыгызның, балаларыгызның бәхетенә куанып яшәгез. Рәхмәт, гел безгә ярдәм итеп яшәгәнегез өчен. Теләгебез аз түгел лә, нидер җитми шикелле. Синең бәйрәмеңдә ялгыз калулары икеле. Ирең янда, балаларың сагынышып яшиләр. Туганнарың эш пошарга һич кенә дә бирмиләр. Биек таулар артларында зәңгәр томан таралган. Туган көнең хөрмәтенә бар эшләр артта калган. Шулай ук бүген 15 июль көнне юбиляршыбызның яраткан оныгы Әминәгә дә 6 яшь тула икән. Барыбыз бергә кушылып, назлы сандугачыбызны да котлап китәсебез килә. Балачак еллары озын һәм матур әкияттәй булсын. Һәр вакыт бары бәхет татып кына яшәргә язсын. Сине, балакаебыз, барыбыз да бик яратабыз. Туган көнең котлы булсын. Әминәгә 6 тулды. Бүген туган көн бездә. Безнеке сыман кояш ул юктыр мөгаен сездә. Бер елмайса җир яктыра, күктә йолдыз кабына. Әзрак күрми торсалар ул аны бар да сагына. Туган көнең белән балам, һәммәбез дә котлыйбыз. Ихлас күңелләрдән бары җылы теләк юллыйбыз. Хөрмәтле Сания Зияддиновна һәм Аминюшка, бәйрәмнәрегез мөбарәк булсын. Алдагы җырны да рәхим итеп кабул итегез.
Каршыласак иде келе берге, йөрәкләрне йөрәкләргә бәйләп, күзебезне алмый күзләрдән. Һәр вакытта улы максатларга барсак иде бер күзләрдән. Син тугансың җиргә бәхет өчен, күктә ул көн йолдыз кабынгандыр. Шул йолдызның серле нурларыннан син барыр юллар салынгандыр. Син тугансың җиргә бәхет өчен, күктә ул көн йолдыз кабынгандыр. Шул йолдызның серле нурларыннан син барыр юллар салынгандыр. Әнкәңдә бит сиңа бәхет теләп, бишегендә назлап тибрәткән, җан җылысын җырларына салып, яшәү серләре